Главное, мында шундай перспектива. Булат көзгә карайсың, якын гына кебек. Җәя бара башлыйсың, барып җитәбез. Biz yalan paytda bizimizin tamamlarımızda biz birleşiyoruz. Bugünkü yaş dolarımızın eğilimiz. Sizin için hem bizim televizyon мәңгілік болу үшін. Hoş geldiniz. Син дә әлеге җирнең көчен тоясыңмы? Мин әлеге җирнең көчен, дәртен үзебезнең ата-бабалар белән дидер элемтәне һәм әлбәттә инде кырмыскаларны да тоям барсында. Әйе, кырмыскаларны мин дә тоеп алдым. Хәзер генә алар бик рәхәтләнеп аякларына шундый чимердәтеп кенә йөриләр. Һәм Җәүдәт абый юкка гына ялан аяк шушы изге җирдән йөрергә яратмаган икән дигән фикергә килдем. Гөлнас, мин сиңа хәзер бераз гына өстәп әйтәм, безнең Җәүдәт абый гына түгел, гомумән сәләттән бик күп шәхесләр, әйдәманнар, хәтта сәл кешеләр дә, алар әлеге җирләрдән иртән аеруча ялан аяк йөрергә яраталар иде. Менә бит нинди кызыклы факт. Һәм менә шушы ялан аяк йөрергә яратучыларның кайберләре нәкъ менә экранның теге ягында безне карап утыралардыр дип уйлыйм. Менә аларга һәм безнең яңа тамашачыларга без Биләр җирлегеннән, үзебезнең җирлектән, Сәләт урыныннан кайнар сәлам. Һәм инде без әлеге җирлектән сезгә кайнар сәламнарыбызны җибәрәбез. Җанлы Сәләт үзенең эфирларын дәвам итәбез. Шушы тарихи урыннарда кабат сезгә Сәләт турында сөйләячәкбез. Вакыт ага ком кебек, аны кайтарып та булмый. Син нәрсә бездән комыбыз кыйла дип әйтмәкче буласыңмы моның белән? Юк инде юк, мин Сәләткә без килгәч, без балачакка, яшь чакка кайтабыз кебек. Балачак дигәннән син гомумән Сәләткә ничек килеп эләктең? Ничек килеп эләктем? Беләсеңме, мин беркайчан да Сәләт кеше булмадым. Менә ничек әле. Әйе, менә шундый бер кызык факт. Менә студент чакта барыбер бит инде каядыр омтыласың, шундый сәләтле кешеләр белән аралашырга тырышасың һәм гел бер сүз чыгып китә, колакка эләгеп китә, Сәләт. Берсеннән ишетәсең, икенчесеннән ишетәсең. Аннары кемнеңдер Сәләттән икән ачыклыйсың. Нәрсә соң ул Сәләт?
Берсе булай аңлатып карый, берсе тегеләй аңлатып карый, ләкин барыбер син аны аңламыйсың. Шулай иттереп һәм шунда сиңа бер тәкъдим килә. Әйдә, барасыңмы? Әйдә, барам. Һәм инде шуннан инде менә шулай сәләткә килеп керәсең. Әлбәттә, беренче вакытта ояласың, беренче вакытта дөрес эшлим микән, юк микән, булар бөтенесен белә, бөтен җырларны белә, бөтен сүрәннәрне белә, син бер нәрсә белмисең кебек. Аннары инде шулай әкрен генә мин сәләттән дип әйтеп йөри башласаң инде. Мин үзем дөресен әйткәндә, син сөрәннәр дигәннән беренче тапкыр сәләткә килгәч, карап торам мин әйтәм, нәрсә кычкыралар сыңар, сүзләре дә аңлашылмый шикелле. Шундый сәер тоелган инде беренче мәлдә. Аннан соң, менә хәзер мәсәлән, ашханәдә бергә булсын димәсләр, хәтта ашап та булмый, ишанасыңмы юкмы? Тамактан үтми. Әйе, тамактан үтми. Файдасы да булмый әле аның. Ансы да дөрес, бәрәкәте булмый. Әйдә дуслар, һәркемнең сәләткә килүнең юлы төрле һәм әйдәгез менә бер сәләт дустының тарихын тыңлап китик әле. Барысыгызга сәлем. Мин Илшат Рахимбай. Сезне котлыйм форумнар башланып китү чоры белән. Шулай ук сәләткә тиздән 30 яшь бу зур бәйрәм белән дә барыгызны да котлыйм. 2004 елда сәләткә эләгү бәхетенә ирештем һәм минем башымда исемдә калган ниндидер параллель дөньяга эләгү. Менә шундый хисләр иде минем. Менә шундый Балтачта яши торган, музыка мәктәбендә укый торган кеше һәм мин дигән сәләт лагеренә ничек бу кешеләр барсыдан да җыелганнар. Гомумән шуның кадәр кызыклы кешеләрнең 1 квадрат метрда шулай җыелулары, шундый әйдәманнарның булулары, шундый структураның булуы минем өчен ниндидер ышанмаслык бер чара иде. Һәм анда кичергән хисләр, анда аралашкан кешеләр, анда ясаган ачышлар иң беренче елны, алар миңа калса бик зур йогынты ясады минем тормышка, минем карашларыма, киләчәгемә, чөнки хәзер искә төшереп карасак, без шул елны хәзер яратып яши торган кешем белән шунда күрештек иң беренче елны һәм тормышка шуның кадәр зур масштабта йогынты ясадык дип тә әйтсәк була сәләтне. Без инде әлбәттә беренче хисләрне саклап каласы килгәндер, анда дубок, шундый җәяү йөрүләр, милиционерлар юк, ничектән килсә шуны эшлисең, шундый әлеге форматта аралашу кызыклы булып истә калган, әмма әлбәттә теге ачык күз белән карасак, сәләтнең ул шулай үсүе бик зур кирәкле табигый процесс булып чыкты һәм хәзер нинди үрләргә менеп җитүе бик күңелле нәтиҗә. Безнең өчен аны күрергә. Барыгызны да котлыйм. Зур киләсе бәйрәмнәр белән, форумнар белән сезгә телим ачылырга, әлбәттә канатлар үстерергә. Сәләт әле дә шәп канатлар бирә, аны ала белергә генә кирәк дип уйлыйм. Аралашыгыз, дуслашыгыз һәм үсегез. Күпме шәхесләр биргән бу, сәләт җирлеге? Әйе, шуннан да менә Илшат абыйның тарихын гына алсак та, сәлкеш булып биргә килгән вакытта уйладым икән ул бөтен татар дөньясына танылган шәхес буласына. Һәм гомумән сәләт бит ул искиткеч күп сәләтле кешеләрне биргән урын. Әйе, соны калсаң бик күп. Әле алар турында кино төшерә башласаң? Әйе, миңа калса алар турында кино төшерсәң, ул хәтта берничә сәгатьлек түгел, тәүлекләргә сузыла торган фильм булыр иде. Әйтергә кирәк Илшатка. Әйе, төшереп карасын. Төшереп карасын әле. Төшереп карасын. Әй, менә кино дигәннән, экран дигәннән, безнең бит монда тамашачылар бар һәм алар безне карап торалар. Алар да безне яратып карыйлар. Шуңа күрә дуслар, әйтәсез сәламнәрегез булса, нидер комментарийларыгызны җиткерәсегез килсә, языгыз һәм без аларны һичшиксез укыячакбыз. Әле ул гына да түгел, без аларны сезгә дә җиткерербез. Шуңа күрә сездән комментарийлар көтеп калабыз. Бер дә оялып тормагыз, әгәр сезнең ниндидер кызыклы сәләткә килү тарихы бар икән, шулай ук безгә язып җибәрегез һәм
һәм без аны Онсын да сезгә укырбыз. эфирдә яңартачакбыз. Әйе. Инде без менә монда һаман табигать кочагында, безнең бүтегендә Сәләт шәһәре, Әйе. Биләр шәһәре. Биләр шәһәре анда гөрләп тора һәм менә шәхесләр турында да күп сөйләштек. Ә бит сәләтле кунак вакыты да килеп җитте. Шуңа күрә Ой, мин сине студиягә озатам, ә килеп үзем җиткәндер. Кырга барам һәм уку көтү программасының ничек узганын, ничек башлай сөйләрмен. Әйдәгез сез дә бергә киттек. Дуслар, без Җанлы Сәләт студиясында, бездә яңа студия игътибар иткән булсагыз, менә шундый атмосфера һәм кунак, бездә кунакта Сәләт үзәге җитәкчесе, директоры Айгөл апа, исәнмесез? Сәлам, Форска да сәлам. Биләргә сагынып килдегезме? Әлбәттә, без биләргә Сез кайттык. Сагынып өлгерәсезме соң гомумән? Шунсын да мин теге берничә тапкыр үземне шушы фикердә тукталып алдым, туктатып алдым. Без биләргә ел саен, ел дәвамында кайтабыз. Безнең монда фансар эшли, без монда йөрибез, ләкин менә шушы форумның, шушы җыенның атмосферасы ул барыбер үзгә. Теге әз генә теге башланып киткән вакытта, шушы шәһәрчек төзелгәндә һәм кич белән монда балалар килгәч, беренче көнне ул барыбер ничектер теге рәхәт дип куясың. Машинадан чыгуга ук шулай дип куясың. Нидер теге рәхәтлек каядыр, нидер күзәнәкләр уяна башлый. Ничек сезгә студия безнең менә шундый Студия матур вообще шәп. Быел бераз гына яңарды, яңа төсмер, яңа атмосфера. Миңа ошый. Сезгә барсы да шәйлегә. Миңа бик ошый. Менә без бит инде хәзер юбилей дибез, шундый 30 ел, ул бит инде күп. Кем ничек Сәләткә килеп эләккәннәрен барлыйбыз, тарихларны җыябыз, ниндидер нәтиҗәләр ясыйбыз, киләчәккә өметләнәбез. Ә менә сез инде күптән Сәләттә кебек. Санаганыгыз бармы? Кайчан? Әйе, мин күптән, 2006 елдан. 6-нчы. Әйе, мин сәлкеш булып килдем. Безнең Олимпиадаларда. айламаннар хәзер шул елгылар бар. Бар, әйе. Ләкин без яшь. Әйе, 2006да килдем Сәләткә, сәлкеш булып, аннары инде төрле аланнарга йөрдем, әйдаман булып, һәм менә минем белән бер үк елны килгән сәлкешләр дә, әйдаманнар да, баҗитәкләр дә әле дә Сәләттә һәм менә Сәләттә яшибез. Теге тормышның бүгенге көндәге минем тормышымның яртысыннан күбрәк мин Сәләттә. Шәп, шәп. 30 ел дигәне менә бу 2006 елдан хәзерге вакытка хәтле алсак та, бик күп вакыйгалар булды бит инде, бик күп форумнар булды. Сәләтнең нинди булганын һәм хәзер нинди булганын сез хәзер беләсез. Бу бит инде зур бэкграунд, зур тәҗрибә. Менә иң истә калган нәрсәләр, бәлки хатирәләр, истәлекләр бардыр сезнең. Хәзерге сагынган әйберләр бардыр. Менә хәзер менә шул полдник булса иде сон. Сәләт көн дә үзгәрә. Шуңа әйтәм, бәлки сагынган әйберләр бар. Сагынган әйберләр, теге артык елап утырып сагынырлык әйберләр минем өчен шәхсән юк. Менә мин Сәләт тә үзгәрә, мин дә Сәләт белән үсәм, үзгәрә минем тормышым. Сәләт белән бара дип әйтсәм була инде, көндәлек тормышым, көндәлек яшәү рәвешем, фикерләвем ул Сәләт. София сагынмыйсыз инде. Илназ абый, кстати, бәлки киләчәк булыр. Тагын кайтачак. Теге бар инде без теге дуслар белән искә ала торган. Хәтерлисеңме, бер нәрсә юк иде. Хәтерлисеңме, монда сәхнә юк иде, монда кыр иде. Хәтерлисеңме, без менә шушы ашханәдә ашамый идек, ә без менә учакта пешкән боткаларны ашый идек. Шундай әйберләрне сагынып алабыз. Хәтерлисеңме, учак бар иде, җырлар җырлый идек иртәгә хәтле. Хәтерлисеңме, таңнарны хуҗалар тавында каршылый идек. Андай әйберләр бар. Алар аерым бер җылылык өсте, әлбәттә, чөнки без бит бала чакта булган, әйтик, яңа танышулар, яңа дуслар, алар инде барыбер хатирәләр булып калалар. Менә берәр нинди якты хатирә хәзер менә инде. Теге аерым бер вакыйга итеп алырлык, дөресен әйткәндә, бардыр алар бик шәхси. Болай менә чыгарып әйтерлек, менә шушыны бик сагынам, хәзер менә бу әйбер юк, яисә менә мондай ситуациялар юк, андай әйбер юк. Әлбәттә, үзеңнең сәлкеш елларың ул барыбыр иң якты хатирәләр, әйе. Төрлесе бар иде. Хәтерлим, 2010 елда
бик көчле яңгыр иде. Без мондай палаткаларда түгел, кечкенә палаткаларда яшәдек. Һәм мин әйдаман булдым. Изгеләр чишмәсендә, шушы якта идем. Сәл кешеләр белән чыктык ял итәргә чишмәгә. Һәм куеп яңгыр башланды. Без кая барырга белмибез. Карыйбыз кырга, монда безнең палаткалар оча, балалар белән бер-беребез белән менә шулай кучаклашып торабыз җылыныр өчен. Бик каты яңгыр яуды. Менә андый истәлекләр күп, андыйлар бар. Жеңіп шыққан вақытлар. Менә безнең студиябызга игътибар итсәгез, карагыз, безнең монда дидер шундый космос, галәм белән ассоциациялар. Менә монда безнең җир шары, шулай тагын бер глобуслар, гомумән дидер инструментлар, бит төрле илләрдән килгән. Ничектер байтырга тырыштык, өстебездә йолдызлар һәм менә җир шарына караганда сәләтне үсә дибез, ул үзен көн саен байыта дибез һәм менә киләчәктә тагын кайда сәләтне үстереп була, тагын кайда бәлки сәләтне ачып була. Сәләт тагын нәрсә ачала үзен? Инде илдә бәлки, инде шәһәрдә. Чынлап та сәләт төрле илләрдә булды, алан буларак. Австралиядә, Чехиядә, Италиядә, Кырымда, Болгариядә, Нисеба шәһәрендә, Канадада, Монреальдә, бүгенге көндә Татарстанның төрле районнарында, Башкортстанда, Чувашиядә, Самарада клублар бар, аланнар бар. Менә бүгенге көндә сәләт шәһәрнең дим, безнең дөньяның нинди генә карасаң да җирендә булырга мөмкин. Чөнки һәрбер җир шарының һәрбер почмагында әйтик сәләтлеләр яши. Менә безнең ватандашлар алар сибелгән, чынлап та дөнья буйлап, җир шары буйлап, һәм әгәр дә алар берләшеп, әйтәк сәләт аланын яисә сәләт клубын булдырыйк дисәк, минемчә бернинди проблемасыз аны башкарып була. Чөнки бүгенге көндә чынлап та менә 30 ел эчендә сәләттә булганнар алар бик күп. Һәм алар төрле җирдә. Һәм менә үзем дә төрле илләргә, төрле шәһәрләргә чыкканда, мин беренчедән искә төшерәм барлыйм. Так, менә хәзер белмим, әйтик без Эмиратларга килдек. Кем монда сәләттән яши? Тык яздың. Сәлам, әйдә күрешик. Менә ул сәләт. Әйтик тегендә бардың. Һәм бу беренчесе бер фикер, минемчә, чынлап та теләсә кайсы җирдә без аны үткәрә алабыз. Әйтик, күптән түгел генә безнең бер сәләтчеләр яздылар, менә без Төркиядә бер төркем сәләтлеләр яшибез, әйдәгез эшлик. Әйдәгез эшлик, әзерләгез программа, без кушылабыз, бергә эшлибез. Бернинди проблема да юк, алар әйтәләр, без мәйданчык әзерлибез, сәл кешеләрне туплыйбыз. Сез программа ягыннан сәләт низамәтләре белән килеп әйдаманнарны барлап, бәлки эшләрбез. Бәлки андый инициатива да булыр. Андый инициативалар бар диюем. Икенчедән, бүгенге көндә без шелтәрләрдә һәм безне дә менә әйтик хәзер мин ышанам, безне карыйлар төрле илдә яшәүче, төрле шәһәрләрдә яшәүче ватандашлар, шуңа күрә сәләт ул бөтен җирдә. Инде сез бөтен нәрсәдән хәбәрдар, сәләттә нәрсә бар, бөтенесен беләсез кебек. Менә монда форумда да көн саен ниндидер вакыйгалар булып тора. Әйдәгез, менә бер рубрикабызны карап китик әле. Сәлам. Һөнәрле кеше мәңге яшәр дип әйтергә яраталар безнең халыкта. Нәкъ менә шуңа күрә балаларыбыз да мәңге яшәсен өчен без аларны һөнәрләр биләр форумга алып килдек. Форум чыннан да кызыклы, аның укуклы программасы аерым игътибарга лаек. Әйдәгез әле аның ничек узганын без сезнең белән бергәләп күзәтик. Монда балаларны ике төркемгә бүлеп куйганнар. Хәзер беләбез, алар белән нәрсә белән шөгыльләнәләр икән. Эшләр бик кызык буларның ярар. Кызлар, сез нәрсә ясыйсыз? Дом своей мечты. Дом своей мечты тоже строите, да? Безгә кирәк, чтобы лут, сигналка һәм вентилятор эшләргә тиеш. Ага, димәк хәзер карыйбыз. Эшлиме бу сезнең хәзер кабысагыз юкмы? Юк, безнең только ут һәм вентилятор эшли, а сигналка эшләми. Тагын без датчик влажности ясаган идек, менә датчик шума ясыйбыз хәзер. Миңа бөтен бер ошады. Без форумның планын төзибез. Монда безнең сәхнә янындагы утыргыч бар. Шулай ук безнең монда кырыктау бар. Бусы нәрсәләр? Складка шагы бу,
кирәк яратларны саклау өчен. Менә ашкан ашлар. Хәтта кул югышларында ясап куйганнар. Менә бит, бик матур. Бу дәрес интровертлар өчен, шуңа калса, чөнки бит кеше ничектер аерым утырган. Безгә сәләт форумы бик ошый. Монда бик кызыклы дәресләр алып баралар. Без открытка ясыйбыз һәм значокларны ясыйбыз монда. Открытканы кемгә бүләк итәчәксең? Мин үземә ясыйм һәм әнигә бүләк итәм. Булар берәкая 90 эшлидер хәтта әйдә тугып карыйбызмы? Күрмәгәндә генә. Ничек сүнә икән бу кире? Ничек сүнә бу? Бөтен кеше караган әйберне бездә барып карыйган. Шуны тәмлис килә. Сезгә дә килми андайс? Кемнәр мастер-класс хәлегә алмады? Көз күрә аласыз, нәрсә эшләргә мөмкин, ничек ясарга мөмкин? Ислемайны үзегезгә. Әйдә хәшә ишегә барасыз. Бик рәхәт. Шәй, безнең эфирне карау тагын да рәхәтрәк. Шуңа күрә бездән аерылмагыз, алга таба тагын да кызыграк булачак. Рәхмәт, Гөлназ. Чыннан да ничек бар? Шулай булган бит бу. Инде без сәләт дигәндә, әлбәттә, социаль челтәрләрсез бер нәрсәне дә күз алдына китерә булмый. Һәм әлбәттә, менә шул социаль челтәрләр дә безгә сәлкешләр белән кайчандыр, әйдәманнар белән, кулдашлар белән аралашырга бүген дә ярдәм итә. Аеруча төрле җирләрдә, төрле шәһәрләрдә, илләрдә таралып яшәгән милләттәшләребез турында сөйләгәндә. Инде менә сез дә беләбез, бик уңышлы иттереп һәм актив рәвештә үзегезнең каналыгызны алып барасыз Телеграмда. Тырышам. Авыр эшме бу? Бераз гына вакытны сарыф итә, чынлап та, чөнки син эшлисең, кай вакытта онытасың, менә шундый матур момент иде, аны күрсәтсәм шәп булыр иде дип кире әйләнеп кайтып, миндә булса язмалар язасың. Булай юк, рәхәт, миңа ошый бу эшчәнлек. Менә ошаган әйберегезне беләсез микән? Без хәзер шуны тикшереп алабыз. Сезгә кечкенә генә бер уен әзерләдек. Без сезгә күрсәтәбез монда фотолар. Әйе. Һәм инде ул фотолар белән бәйле, барысы да сезнең Telegram каналга бәйле. Вау. Беләсез микән? Анда 900-дән артык пост. Без санадык. Рәхмәт. Якынча. Минем анда статистика юк иде. Статистика юк, менә бит без санадык. Һәм инде шуннан әзрәк кенә сезгә сораулар әзерләдек. Беләсез микән, юкмы икән үзегезнең аудиториягызның, гомумән үзегезнең бу өлкәдәге эшчәнлегегезне. Сорау беренче, мин сезгә күрсәтәм. Менә монда комментарий бар. Әйе. Сезгә инде кайсы постыгыз астында әлеге комментарий язылганын белергә кирәк булачак. Менә мондай комментарий. Я не понял. Это Айгуль Габдрахманова или Шакира? Әйе, бу минем иң актив язылучыларның берсе, шулай ук сәләттә булган иде. Айдар Гыйлязов. Әйе, сәләттә без аны белән Раушанда сәлкеш идек. Әле дә дуслар булып аралашабыз. Мин күптән түгел генә балаларны яклау көне иде. Мин шуңа күрә хәтерлим аны 1 июнь көнне Кирмәндә шундый зур бәйрәм иде, Ялкын журналының 100 еллыгы һәм мин дә без дә анда сәләт белән катнаштык һәм мин җәйне ничектер яңача каршы алырга булган идем. Яңа образ белән, әйе, һәм мин чәчләрне бөдрәләттем. Булай түгел, менә шундый кечкенә генә бөдрәләр иде һәм минем чәчләр кыскарды һәм Афролар әле. Әйе, шундый ясаган идем, шуңа күрә монда комментарий килеп төште. Менә ничек булды микән? Хәзер тикшереп карыйбыз. Дөрес җавап. Әйе. Шул. Әйе, менә монда кешеләр бейләр, Фәрин. Фәрин дөрес җавап, Фәрин, егетләр, әйдәгез монда. Кемнәр бар? Алкышлап алыйк Айгөл апага. Тагын бер сорау. Монсы теге бик ерак түгел иде. Монда 1 июнь күптән түгел генә булды. Монда инде тагын бер сезнең җавабыгыз. Әйе. Сезнең пост. Әйе. Ниндидер комментарий һәм шул комментарий астына сез шул комментарийга тагын бер җавап биргәнсез һәм инде язгансыз. Айгөл апа, у меня такая смешная аудитория дип язгансыз. Нәрсәгә, нинди Мин хәтерләмим дөресен әйткәндә. Чөнки анда ярышалар минем дусларым, язылучыларым кайвакыт шундый. Кем кызыграк Әйе, кем кызыграк, кем көлкерәк комментарий яза. Бу инде күп бер генә булмаска да мөмкин. Әйе, шуңа күрә мин хәтерләмим дөресен Әйе, әйткәндә. мин сезгә әзрәк кенә ни бирәм, нәрсәле? Ярдәм итәм, әйме? Бу спорт белән бәйле. Бәлки минем бокс белән булган күзләр белән бәйле, белмим.
Менә монда сезгә менә мондай утром пресс-качат, Әйе, беги турник анжумания, ә инде менә бу пост астында әйе. шул. Рахмат ярдәмең өчен. Әйе, мин үземнең шәхсән тормышымдан да яктыртырга тырышам, чөнки бу кызыклы аудиторияга дип уйлыйм мин, ышанам. Әйе, мин бокс белән шөгыльләнәм, Нәрсәгә чөнки сәл кешеләр берәр кайчан агрессив булырга мөмкин дип уйлыйсызмы сез дишин? юк, әлбәттә, чөнки мин күрсәтәм, спорт белән шөгыльләнү ул кирәкле әйбер дип саныйм. Юк, бокс. Бокс бу бит ул Хатын кызлар спорты микән ул дигән дип уйлап куябыз кайчан. әлбәттә, Әйе. чөнки бу реакция белән бәйле. Аха. Син тизрәк реакцияң тизәйтә. Бу әгәр дә син рингка чыкмыйсың икән, ә былай гына күнегүләр эшлисең икән, Сез үзегез өчен. әйе, синең физик халәтең ныгый көчлеләнә дип әйтим инде. Һәм фигураң матур була. Шуңа күрә бокс белән шөгыльләнергә мин тәкъдим итәм. Әгәр дә рингка, спаррингка чыкмыйсыз икән, теге күнегүләр ясап кына, бу мөмкин. Ә сезнең теге коронный удар нинди күрсәтә аласызмы? Двоечка. Ну, минем перчаткалар юк. Перчаткасыз булмыймы? Була. Әдәгез. Чынлап? Әйе. Охо. Гафу итегез. Юк, дөрес шуны ясадыгыз. Афәрин. Теге ни бит, менә бу аяктан килеп, менә бу дулкын барып. Әйе. Ну, теге кырдан, сугукта була, астан да була. Сез тренер белән шөгыльләнәсез? Әйе. Тренер белән һәм сәләттә табылган дусларым белән. Безнең бер команда бар. 4-6 кеше йөрибез. Кызлар. Юк. Егетләр дә бар. Әйе. Ну, кыйнарга кешеләр бар, димәк. Ислам Абувалиев мәсәлән. Ул да йөри бокска. Афәрин, Ислам абыйга да менә бит бергә шөгыльләнгәч, дуслар булгач, сәләттә тапкан дуслар булгач, спортта да калдырмыйлар. Әлегә әйбәт барабыз. Нинди фотография, нинди пост астында Зөһрә Кашапова «Ачоник калфак» дип язып куйган. Ачоник калфак. Бәлки ялгышырга да мөмкинмен. Бер тапкыр мин үз машинамда барганда күрсәткән идем, минем машинада асылынып торган әйберләрендә бокс перчаткалары һәм менә шундый кызлар түбәтәе кечкенә генә бар иде. Бәлки аңа комментариydыр, белмим. Бәлки юктыр. Беләсезме, бу дөрес җавап. Бу дөрес җавап, Афәрин. Шуннан да шулай, бунда фотография, а миндә анда язма, столько татарского в одном фото. Шей, түбәтәй, Акбарс. Әйе. Акбарс та бар икән. Мәчет, фонда итле һәм мин. Иң татарчасы монда сез. Әйе. Һичшиксез. Инде дуслар, безнең сораулар шуның белән тәмам. Рәхмәт сезгә, Айгөл апа. Без инде сезне әлеге матур дата белән, 30 ел белән, сәләтнең 30 еллыгы белән шулай ук тәбрик итәбез, бу уртак бәйрәм. Һәм шулай ук уңышлар теләп калабыз сезгә. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Рәхмәт Рүзәл абый, рәхмәт җанлы сәләт, рәхмәт сәл кешеләр, сәләтлеләр. Барыбызга да матур җәйләр телим һәм рәхәтләнеп форумда ләззәтләнеп ял итик. Безнең форум башланып китте, дуслар. Беренче форум алда әле күп әле алар. Димәк, рәхмәт Айгөл апа. Без дәвам итәбез. Рәхмәт. Һәм йомгаклап шуны әйтәсе кирәк. Гөлнас тукта. Нисә булды? Һәр сөйлим, һәр. Монда әйме, хәзер безнекеләр? Юк, тукта, хәзер. Булабыр, сүзләр табырга кирәк хәзер. Юк, тукта. Әйдә мин күрсәтәм. Син кара әле, син дә кара. Карыйм. Менә кара. Менә күрдеңме менә? Шул кара әле. Китте. Кара. Әйе. Син дә кара әле. Кара. Сәркешләр, кара әле. Кояш чыкты. Кара әле, хот-дог ашыйм. Кара әле. Помидоры. Кара әле. Апам! Кара әле, ярамаганны ашыйлар. Кара әле. Кайфасори. Кара әле, рәхәт. Кара әле, аяк киемнәре. Кара әле, без дәрестән. Кара әле.
Ял итем. Кара әле. Плакат ясадык. Миңа бик ошады әле бу рубрика, кара әле, шундый шәп. Менә бит ниндидер кайтавызлар безгә килә һәм без аларны карыйбыз һәм сезгә дә күрсәтәбез. Дуслар, бүген бездә кунак бар һәм инде аның белән дә таныштырып китәм. Хәзерге вакытта минем янәшәмдә Арман абый Кыстанян сәләтнең 2014 елдан башлап иң раушан аланына бит әле кая дигән бәреп кергән җегетләрнең берсе. Хәзер аның белән дә сөйләшеп китәбез. Бик күп Айдаман араны белә, әйдәгез әле кешеләрне таныштырыйк. Арман абый, сәнсез кәефләр ничек? Шәп! Алдагөл? Да. Арман абый, вообще мы в этом году празднуем 30-летие Салят. Когда-то в 94 году Салят зарождался, и вот сейчас он Салят. У каждого есть своя история именно в Саляте. Какова ваша? Как вы попали? Почему решили именно Салят? Как это случилось? Ну, во-первых, я всегда знаю, сколько лет Салят, потому что мы с ним ровесники. Потому что я тоже в 94 году родился, поэтому я в этом году тоже 30 лет буду отмечать. Поэтому мы с Салятом всегда на вместе. Одной волне. Да, вместе, на одной волне, в одном направлении. Я в Салят попал в 2014 году в качестве хореографа в Салят Раушан. И вот сколько получается, там 4 года подряд, до 2017 года, 4 смены, мы прямо ставили танцы. Вот. Потом в 2018 году был Салят Тель в качестве директора. Дальше уже преподавал, уже перешел в амплуа педагога математики. Там уже мы делали смены Салят Олимп. Вот. И вот сегодня я здесь. В качестве кого, кстати, сегодня здесь? Сегодня... Вы же гость не только для эфира пришли, мы же вас... Да, сегодня я в рамках проекта «Остас». «Остас» — это проект, в рамках которого не только дети учатся, но и учителя, которые учат детей, которые учат детей Саляте. Вот они сегодня тоже обучаются, и вот я сегодня был в качестве наставника для наших учителей. Рассказывал про тренды современного образования, что сейчас актуально, как можно этому соответствовать, что нужно делать, чего не нужно делать, на что стоит обратить внимание. Что нужно делать? Нужно двигаться в правильном направлении. Гениально, гениально, гениально. Но я конкретно показывал в каком. Арман абый, вы прошли большой путь именно до Салята, в Саляте, и все еще продолжаете развиваться в преподавательской сфере. Вы на полюсе работаете, математику преподаете. Как Салят, какое место занимает в вашей богатой и бурной жизни именно Салят? Ну, Салят, во-первых, определенное место, так скажем, то есть, потому что как бы с Салятом у меня связаны очень теплые чувства, то есть я прямо всегда с теплотой на душе вспоминаю это время, когда я сюда попал, и я прямо очень сильно жалел, что я не попал сюда в качестве ребенка, да, потому что я прямо смотрю на этих детей и думаю, блин, ну вот я тоже хочу испытать вот эти эмоции, то есть не в качестве там педагога, а по ту сторону, вот в качестве ребенка, вот. Ну и здесь я нашел свою жену, поэтому, как правильно говорят, Салят Бугайле, поэтому, да, это прям семья. Ну, как минимум, Салят способствовал тому, что вы создали семью. Да. Арман абый, какие дальше взаимоотношения у вас будут с Салятом? Как собираетесь здесь быть только в качестве преподавателя или в качестве гостя? Салят Кунак очень любят наши салькаши, айдаманы бывшие. Слушайте, вот я в 2014 году почувствовал себя участником вот этого молодежного движения Салят. И я до сих пор и впоследствии буду участником этого движения. А в каких амплуа и какой функционал выполнять, это уже время покажет. Но я обязательно буду участником этого мощного, молодежного, прогрессивного, современного движения. И современника.
и современник. Большого. Итак, друзья, человек Арман абый дөресен әйткәндә хореограф булып кайчандыр үзенең юлын башлап җибәргән иде. Сәләттә һәм инде һәр ел сайын безнең форумда яңа биюләр, яңа җырлар. Әйдәгез менә быелгы җыр белән, быелгы бию белән танышыйк әле. Алдыңда юлың бар, өстә бар зәңгәр күгең. Сөяргә йөрәк бар, артыгы кирәк түгел. Дөнья синең адымны тоя, күз алдыңа китәр. Безгә җитә бер көн хыялга ышанырга. Шап һәм бия иркен. Күкрәктә аваз бар, әле ул таныш түгел. Кушылып бу көйгә, җырларга тели күңел. Дөнья синең тавышны тоя, күз алдыңа китәр. Безгә җитә Безгә җитә бер көн хыялга ышанырга. Бер көн әйдә дустым башлыйк. Бүген кулларыңны чап-чап һәм бия иркен. Нәрсә эзлисең син? Ә? Нәрсә эзлисең? Соң комментарийлар куядыр язырга тиешләр. Шуны карамакчы булам да юк бит әле. Комментарийларны онда язмыйлар өчен менә монда язалар аларны. Менә. Кара әле. Тукта бу бит. Әйе, алар тегендә утырып, менә монда безгә комментарийлар язалар. Монда киләләр. Әйе. Монда шул кадәр күп комментарийлар җыелган, ләкин аларны укыр алдыннан мин баштан бераз гына безгә безнең форумны оештырырга ярдәм иткән кешеләрне искә алып үтәсем килә. Әйдә, рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Ул әлбәттә безнең Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы. Шулай ук Алабуга политех университеты, Алдынгылар хәрәкәте, Созвездие йолдызлык фестивале, Шаян ТВ телеканалы, Яшьләр академиясе дипломатиясе, Сәләт стор киемнәр кебек, менә бу безнең матур барлык киемнәр дә шулай. Матур киемнәр. Алардан алынган. Һәм инде әлбәттә ул безнең сәләтебез. Әлбәттә сәләтебез. Әйдәгез аларга рәхмәт әйтәбез, алкышлыйбыз.
Афарин, тукта, комментарийларын укыйбыз. Әлбәттә, рәхмәтләр әйтелде. Хәзер инде уксак та була. Хәзер уксак та була. Әйдәгез. Инде дуслар, иң зур рәхмәт әлбәттә комментарийларны язучыларга. Һәм безне караучыларга. Безне караучыларга язмасагыз да, язсагыз да, без сезне барыбер яратабыз. Инде язганнарны без сезгә укыйбыз хәзер. Менә безгә әле эфир башланган шук, монда комментарийлар яза башлаганнар. Мин улымның туганын әлеге эфирны көткән сыман көтмәдем дип яза безгә Эмиль абый. Рәхмәт бик зур. Без дә аны көттек. Ел буена. Ул туган микән, юк микән ансын әлегә билгеле түгел. Туган булса, исән-сау матур гына үсеп җитсен. Дәвам итәбез. Шулай күреп Һәм сәләткә һичшиксез сәләткә көтәбез. Ну инде безнең эфирны шул хәле көтеп алгач, һичшиксез ул сәләткә җибәрәчәк, ни дисәң дә. Шулай ук Рифкат абый Галимов яза, безгә зарыгып көтәбез дип без аңа сәламнар җибәрәбез. Ул безнең җанлы сәләтне оештырырга зур өлеш керткән кеше. Рифкат абый, сәлам сиңа. Сине сагынабыз. Рәфис Нуруллин яза, безгә матур эфирлар сезгә дип. Рәфис абый, шулай ук җанлы сәләт эфиры, сәлам сезгә. Шәп дип язалар. Бәйрәм белән сезне дип язалар. Шуны да бәйрәм бит. Төрле утлар куялар, төрле смайликлар куялар. Дуслар, рәхмәт сезгә шундый кайтавазларыгыз өчен, шундый комментарийларыгыз өчен, язуларыгыз өчен. Әлбәттә, менә югыйсә авыр түгел бит, комментарийларны җибәрү, ләкин шундый рәхәт укыгач, безне карыйлар икәнен белгәч, безне әле шулай карау бер, әле нәрсәдер язып та куйгач үзләренең фикерләрен. Монда яхшы, шәп дип кенә язмасагыз да була, ниндидер конкрет кешеләргә сәлам әйтергә, нәрсәдер әйтергә кирәк икәннәрне, ниндидер әйдәманны искә алырга, ниндидер хатирәләр искә алырга барсы да мөмкин. Иртәгә дә безнең эфир булачак. Иртәгә менә үзегезнең комментарийларыгызны әле бүген язмаган булсагыз, язып куя аласыз. Шулай ук әлбәттә безнең Әдип Әлмирдән сәлам сәләт, сәлам биләр, хәерле сәгатьтә дигән комментарий башладык. Иреште. Ул үзе дә шулай безнең биләр җирендә иде. Әле тагын киләчәк Алла теләсә, без аны да күрәчәкбез. Шулай ук безнең эфирга да бәлки кунакка кирип чыгармыз. Инде сез иртәгә белерсез. Һәм тагын бер комментарий бар. Хәтерлисеңме, без бүген синең белән искә алган идек биләргә кем ничек килгән икән дип. Менә берәү язган. Менә шушы безнең кагыйдәне истә тотып безгә язганнар. Гөлсинә ханым безгә язган, була биләр 2006 году, 2006 һәм 2008 елда булдым дип язган ул. 18 ел элек. Ул вакытта без әле палаткаларда тора идек, бернинди дә уңайлыклар булмады, ләкин бик шәп иде дип язган. Шундый аерым җылылык белән искә алам дип язган. Менә бит, дуслар, ни дисәң дә, ни дисәк тә, ул барыбер сәләт һәркемнең күңелендә калган, ничек калган, ансы инде менә Иманым Камил бөтенесе дә яхшы хәтер, җылы хәтерләр белән искә алалар. Шартлар әлбәттә мөһим түгел, иң мөһиме менә бу очракта ниндидер күңел җылылыгы, менә мондагы атмосфера, әлбәттә бернинди уңайсызлыклар да, бернинди начар шартлар да моңа инде комачаулый алмаячак. Хәзер шартларга зарлану инде ниндидер җүләрлек кебек тә яңгыраячак, чөнки хәзерге сәләт белән үткән сәләтне чагыштырсаң шортлар ягыннан җир белән күк арасы. Ләкин шортлар үзгәрсә дә сәләт мөхите иң беренче чиратта кала һәм ул чыннан да күңелгә шундый җылылык бирә. Тагын нәрсә язган? Безнең сөйләшкәнне ишетеп тагын бер яңа гына комментарий килеп иреште. Хәтта берничә секунд элек дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Безгә Алия яза, балалар хәзердә палаткаларда яшьләр, романтика, ут дип язып җибәргән. Ут, палатка, ушак һәм гитара дип сезләргә юкка гына кергән бит инде. Инде дуслар, шулай итеп шул. Һәм шулай итеп без инде менә шушы палаткаларны искә алдык, гитараларны искә алдык, һәм менә шушы палатка хәзер бергәләшеп барып рәхәтләнеп кичке чарасын ял итәрбез, ләкин аңа кадәр безнең сезгә тагын бер искиткеч бүләгебез калды. Да булса безнең сәл кешебез Илвина сезгә бүләк әзерләде. Игътибар белән тыңлыйбыз. Яшәү дигәнең җир һәм күк арасын тырышып икегә яру. Аннары мәңгелек ярату, мәңгелек табыну. Бер бөтен мизгелне ипине урталай бүлгән күк
қойырып икіге кесу. Тынлықта, тыншыққан мәлләрдә жел болып есу. Бір бүтін сүйіні жетмәз деп шигіне, өткенге шигіне икіге ойыру. Онары құяшсыз ертәләр, онары мәңгілік соғыну. Бір бүтін қиялны оққа да қораға тілгәләу, бір бүтін үмітні турақлау, бүлгәләу. Ул яшәү дигәнең. Хәр бәндә умырып қойыра үзенә бүленеп биргәнен. Юкса, бик гади барсы да. Бу яшәү бір бүтін ипиу. Жир һәм күк орасын, огын һәм қорасын бір итеп дөньядан үтү. Әфәрин! Шәп, шигырь. Алкышлап алырга кирәк Әфәрин. итеп моңа. Мин гомумән шигырьләрне яратам, инде дуслар. Туры эфир шулай иттереп ахырына да якынлашты. Сезнең белән саубулашыр да вакыт җитте. Ләкин моңаймагыз, чөнки без сезнең белән әле күрешәчәкбез. Иртәгә шушы вакытта җанлы сәләтне кабызырга онытмагыз. Сезнең белән саубулашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Хуш. Яра киттем. Әмин. Әмине ярый, мин сезне иртәгә кадәр көтеп торырмын дип уйлаган идем. Сау булыгыз.